Kileşeğimdir seyirlami Namaz namaz İblatı ve dua Babamın bilir devamı Yaşa oldum Hırurlanıp yaşa Elbette müzik degenden İslam'da türlü qarashlar var, türlü fikirler var. Mesela müzik boyunca Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in özüne göre bir tarihi mizgillerden qarab gitsek tarihi bir görünüş var. Mekke'de Medine'ye köçen vaqtda ana Medine Müslümanları Tala'al badru aleyna degan motor kuy bilan qarşılaganlar. Neşit münejet bulayın. Yani mana ularga söz aytmagan bit, jırlamagыз deyip. Müzik boyunca müzik nичек haram bolsa endi. Eğer de ol bik yaxşı bolsa, bik görkəm bolsa, onda müzik oyun quralları турында әзрәк кенә булырга мөмкин. Аллага шөкер, әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, бу безнең инде Татарстан дини нәзарәтләре берлектә алып барыла, яки инде башка мөселман дини нәзарәтләре белән, мәсәлән, Пермь өлкәсе булсымы, Самара булсымы, Ульян өлкәсе булсымы, алар белән бергә без интеллектуалчыкта эшлибез, тырышабыз эшләргә. Алардан башка мин бер кая бармыйм. Чөнки үзегез беләсез, мондый концертлар вакытында төрле фикерләр туарга мөмкин. Хатыннар алдымы? Әллә мин әйтәм. Мөселманга дүрт хатын яры дигәчтә мин әйтәм. Хатыннарың күп булдымы? Шулай рәвәш. Ничек булыр? Икенче хатын шустрый булып чыкты. Авылдан мин башлык булсам, иле ул председатель иде. Олмады инде балалардан да. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Beşinci bölme ahlileri. Hatınız yok, özünüz gıybet satasınız mıydı? Gıybet de oldu. Sizden kişiye de Turmuşning o'zidan olingan. Sahnaga mana bizning o'qirgan vaqtda mingan shakirtlar. Qaysisidir shu Sovet zamanын sağınıp isga ala, kimdir tag'in narsani teatrlashtirilgan bir işlegenler malatsi, bik motor, kızıklı, halk tınlarlık. Elbette indi İlyas'ın icatına tiltiştirdirilik tugil. Ul münecetleri bilen halk köngülüne kirdi. Mine bizning Müslümanlar gada alarının köngülüne yatırılık, alarının köngülüne aşkı tapırlık sahne eserleri kirek. Mine alar anı tapkanlar, alar izlenüde. Min şuşu tabış tip qarayım, bugünkü teatrlaştırılgan tamaşаны. Татар дини театры әле бит ул безнең татарда бөтенләй юк иде. Бездә бар татар драма театры мәсәлән. Татар юмор сатира театры, татар эстрада театры. Татар дини театры юк. Ул менә беренче шушындай татарлык татарның үзенчәлекле дини театр. Басудагы чәчәкләр шикелле күз алыйм мин халыкны. Халыкка бер генә төрле без чәчәк күрсәтәбез икән, матур булмый. Халыкка төрле чәчәкләр кирәк. Әмма ул чәчәкләр халыкка зыян китерә тиеш түгел. Алтын урталыгын эшләй алсак, үзебезнең мәдәниятебезне яхшы якка үзгәртә алсак, без бик бәхетле булабыз. Шулай, шуңа күрә Пәйгамбәребез Мөхәммәд дип ишеткәчтә, аңа салават әйтәбез. Салават ишек булай дарыстан абый? Фатхаттинов. Üçüncü kurslar var yıl olay. Ben әйтегез әле. Салават ишек була. Саллаллаху алейхи ва саллям арыстан абый. Истә калдыра вакыт